Исәнме, яраткан яшь тамашачы? Бүген без сезне искиткеч кунаклар кичәсенә чакырдык. Таныш булыгыз. Сез исә аларны үзегез дә беләсез. Юха, Бишура һәм Шүрәле. Тик курыкмагыз, тынычланыгыз. Беренче карашка куркыныч булып күренсәләр дә, алар куркыныч түгел.
Афарин, шыннан да искиткеш алкышлар. Евгений Ишков, его лаборатория. Давайте я назову тех, кто попал в эту лабораторию. Тарасова Ангелина, Схадолина Иллария, Шаяхметова Ралина, Нгуен Лилиана, Замилова Саида, Потапова Яна, Епишев Артем, Шакирзянова Алия, Ахмедшина Алина, Гарипова Диляра, Валеева Самина, Замилева Альбина, Булагина Анна, Юмангулова Диляра, Бариева Лейля. Алкышлар и Евгений Ишков. Можно и... Да, конечно, просим Евгения вас тоже присоединиться. Алкышлар сізге, эти аплодисменты вам. Рахмет, спасибо. Это было просто вау. Ярым, мындан алып барам. Можно я буду здесь, потому что сам с удовольствием смотрел. Бигзу рахмет, тагын бер кат алкышлар. Алкышлар. Шыннан да афарин. Ошадымы сізге? Миңа да бик ошады, біз бит әле башладык кына, мы только начали. Демәк, музыка лабораториясы беренче булып чыгыш ясады. Хәзер инде бию лабораториясын күрдек, хәзер инде театр лабораториясына біз күчәбез һәм бирегә біз чакырабыз Руслан Абраров лабораториясының вәкилләрен. Приглашаем сейчас выступить участников лаборатории Руслана Абрарова. Давайте тоже поприветствуем, поаплодируем. Аларында алкышлык, сәламлик. Алар шулай ук каушыйлар әлбәттә. Һәм инде шулай ук башлар алдыннан без карап китәбез кыскача видео визитканы. Руслан Абраров лабораториясы, игътибар экранга. Я занимаюсь уличным театром. В принципе, я им занимаюсь в течение уже 5 лет. То есть и театром в целом занимаюсь около 9 лет. Почему я пришел в уличный театр? Я попробовал случайно. То есть помимо того, что есть театр формальный, где есть сцены, есть зрители, ты выходишь там, играешь, а есть улица, на которой свои правила, и ты вот здесь сейчас существуешь, и это кайфовее в 1000 раз, мне кажется. Ты можешь идти по улице и внезапно начать спектакль. Ну, понятно, что от образа, понятно, что от персонажа, что он может начаться вот в любом месте. Где встал, там и театр. Уличный театр цепляет тем, что он, наверное, более безграничный, да, то есть он не очерчен сценой и зрительным залом, и он, наверное, больше про свободу выражения, про свободу чувств. Постановка непосредственно, то есть что даст детям, это вот как раз-таки путь к этой свободе. Я не пытаюсь чему-то научить детей. Мне интересно научиться вместе с ними чему-то, что-то взять у них, потому что все равно возраст стареешь. И классно получить что-то новое от них, но при всем при этом поделиться тем, что есть у тебя уже. Никто еще не спасет моих страхов полночных. Какая сила тока в моих скважинах замочных. Там бурная болезнь, где растут додовейся. Хочешь туда залезть, ладно, только не убейся. Я одна, но моя, до дна, ты моя, это моя. Я одна, но моя, до дна, ты моя, это моя. Замираю над сокой, над скалой отвесной. Сияние вырезанное в ткани небесной. Найдешь легко на ощупь, пустота меня плотней.
Давай договоримся, будь со мной аккуратней. Я так тебе откроюсь, распорю все швы, смотри. Каждый, кто зашивал меня, забыл что-то внутри. Ты просто будь стерилен, когда погружаешься. Давай посмотрим вместе, как ты облажаешься, и я останусь одна.
Qunsa güller tibrana miken Kübeleklerge qunsa güller tibrana miken Ulavine soğanla kübelegim tugeregim Asıl kışım sanduğa şimdirlab jibere miken Ulavine soğanla kübelegim tugeregim Asıl kışım sanduğa şimdirlab jibere miken Talasında salkın şişme tugerek Talasında salkın şişme tugerek Işıp barıp aytırıydımı kübelegimi tugeregimi Asıl kışımı sanduğa şimmeger bulsana kübeleg Işıp barıp aytırıydımı kübelegimi tugeregimi Asıl kışımı sanduğa şimmeger bulsana kübeleg Kübeleg güllerge kuna gülde bulgaşıyası Kübeleg güllerge kuna gülde bulgaşıyası Benim kümülüm sıyma tarta kübelegimi tugeregimi Asıl kışımı sanduğa şimsin gidiklerim kıyaşı Benim kümülüm sıyma tarta kübelegimi tugeregimi Asıl kışımı sanduğa şimsin gidiklerim kıyaşı Kübeleg güllerge kunsa güller tibrene
бывший маг домой едва приковыляет. Живет совсем не так. Не стыдно ли жизнь, судьбу чужую нам представлять в своем лице? Я мертв, но видно, что дышу я. Убит и кланяюсь в конце. Как дельфины, мы уходим в плавание. Еще вторую половину, еще стабильность, сильную спину я жду опять. Когда не будем, как они, мы притворяться сильными и бояться быть некрасивыми. Голубые волосы развивают ветер. Я качусь на такой скорости, они не заметят. Заболтала серым, и второй мне позвонил. Говорю, как лучше, что он такой один. Бэри, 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 Мари, Мари. Не убивайте, главная принцесса.
Kubeleklerge konsa güller dibene biken Ulavine sağana kubelekme tugeregme asıl kaşımı sanduğa Şimgirlab şibere miken Ulavine sağana kubelekme tugeregme asıl kaşımı sanduğa Şimgirlab şibere miken Tavastında salkın şişme tugerek Tavastında salkın şişme tugerek Işıp barıp aytari deme kubelekme tugeregme asıl kaşımı sanduğa Şimger busama kubelek Işıp barıp aytari deme kubelekme tugeregme asıl kaşımı sanduğa Şimger busama kubelek Kubeleklerge kuna günde bu kaşıyası Kubeleklerge kuna günde bu kaşıyası Dinleme kumulem sima tarta kubelekme tugeregme asıl kaşımı sanduğa Şimsin bir de kumulem kıyaşı Dinleme kumulem sima tarta kubelekme tugeregme asıl kaşımı sanduğa Şimsin bir de kumulem kıyaşı Kubeleklerge kunsa güller tibreme biken Kubeleklerge kunsa güller tibreme biken Ulavine sağına Sizin alkışlar тагын bir кат. Bizning teatr laboratoriyasi Садыкова Зиля, Куданкин Тимофей, Хабибуллина Райхана, Ихсанова Альбина, Хатипова Камила, Лаврова Элина, Ермакова Анжелика, Блинок Юрий, Ярулина Диляра, Нугманова Лейла Хам, режиссер, наставник, оештыручы, жетекші бұл лабораторияның Руслан Абраров. Егеттер, қызлар, Руслан абай сені шақыра, тебя тоже просит выйти. Сіздің алқышлар! Әйтегіз, истәлікке фото, на память фотографию. Тағын бір қот алқышлар егеттерге, қызларға, һәм Руслан абайға, творческая лаборатория режиссера Руслана Абрарова. Мен енді есіңізге түшірем біздің бар телеграм-канал, Сәлет телеграм-каналы бар, Билер форумның телеграм-каналы бар. Онда міне біздің кругляшоклар шығышлар білән. Һәм сіз онда комментарий қалдыра аласыз. У нас в телеграм-канале выходят кругляшки с выступлением. Вы можете оставить свои какие-то отзывы о выступлении. Я думаю, что обратная связь — это очень такая важная вещь, чтобы потом могли ребята почитать, что вы думаете о тех перформансах и выступлениях, которые здесь проходят и выступают. Шуңа күрә, әгәр дә егетләр, кызлар, сезнең нинди дә булса фикерләрегез бар икән, сез инде безнең телеграм-каналда яза аласыз. Например, под кругляшком творческой лаборатории Марата Татуриса Руфина Гарифуль написала «Лучшие». Вот. И будет очень приятно, если вы поделитесь своим мнением о выступлении, которое было здесь. Ярый, дуслар, біз давам итәбез, мы продолжаем. Хәзер инде киләсе лабораторияга күчәбез. Ул да булса музыка лабораториясы. Һәм инде музыка лабораториясының икенче чыгышы булачак. Аларның җитәкчеләре музыкант, композитор Никита Савельев, һәм шулай композитор, звукорежиссер, саунд-дизайнер Балакин Дмитрий. Аларны да алкышлап алыйк. Һәм инде тематикасы кино-музыка. Һәм биредә, экранда безнең «Дирижабль» дигән мультфильмнан өзек булачак. Аның авторы Булахова Анна. Һәм инде сез, минемчә, тиздән барысын да күрерсез. Вы скоро все увидите. И, конечно, у нас будет видео-визитка перед выступлением. Осталось узнать, все готово или нет. Димәк, сез әзерме? Ихтибар экранга. Наше направление киномузыка. Собственно, мы с детьми
пытаемся погрузиться в эту профессию, что такое быть кинокомпозитором, какие задачи стоят перед кинокомпозитором. Это одна из интереснейших для меня отраслей. Почему? Потому что как композиторы в кино мы ищем в сюжете и в драматургии некое второе дно. Эта область для детей может быть потенциально очень интересной, в том числе для развития и музыкального вкуса, и своих способностей в целом. Мы решили сделать именно киномузыку, а точнее музыку для мультфильма. Почему? Потому что музыка в кино, музыка в мультипликации — это некий комплекс знаний и умений человека. Я думаю, что ребятам понравилось работать над этим мультфильмом, потому что в нем есть глубокие смыслы, каждый, наверное, найдет у них что-то свое, но мы постарались отразить это в музыке и внедриться в этот процесс, погрузиться в этот процесс. Это дорогого стоит, потому что здесь действительно дети приобретают абсолютно разные навыки, в том числе и музыкальные, какие-то человеческие, поэтому приобщиться, скажем, к такому грандиозному делу, это дорогого стоит, на мой взгляд. Dostlar, mana biz sizning bilan ijodiy laboratoriyalarning chiqishlarini qaraymiz do'stlar. Bu endi g'adatiy chiqishlardan bekliq ayriladi, o'zinchalikli chiqishlar deb aytishga kerak. Ham endi bu bizning uchun bitta tonsiq nomerlar, chunki bundaylarni ko'ruv bek kerak bizning uchun. O'rin bilan anglab ta bitirmaysizlar. Balki bek hislanib ta ketib o'tirishlar bordir. Aydagiz mana shu chiqishlarni birinchi ratlardan qaroqchilarga murojaat etilgan, ularning his kechirishlarini bilgani. Salom qizlar. Salom. Nechik sizga ijodiy chiqishlar, nechik sizga laboratoriyalar? Bek oshadi. Chiqishlar bek shab, mana biz hozirgina chiqish yaşadik. Ham bek shab bo'ldi bizga, butunisi da oshadi. Bu sizning uchun yangi turli format, yangi turli tekshiruvlar, yangi turli tajribalar shulay bit. Shulay. Ay mana tomoshachi bo'laroq narsa deyarsiz. Endi bizning bitinda 3 yo'nalishda bor, shulay bit. Jir yo'nalishi, biyu yo'nalishi ham teatral yo'nalish. Hali mana haligina qarab ketdik. U mundayni mening ko'rganim yo'q edi, rasmini aytganda. Meni de ko'rganim yo'q edi, no men bek o'sha janrlik jurlar, janrlik biyular jurlaylar, biylar men bek o'sha birinchi topqir ko'raman menda shuni. Dardlendira ham ilhamlandira. Ha endi tog'im bir qat mana shu chiqishlardan so'ng aytasiz kelar, ijodning, san'atning egishigi yo'q deb aytasiz kelar meni. Mayli, shulay bet. Siz ham men bilan kelishasizlar. Yo'q qizlar, o'ngishlar sizga bir mezgilga ayirasib kelmish shu chiqishlardan o'ngishlar. Adagiz retda o'tiruvchi tomoshachilar bilan aralashib oldik hali. Sizin koynan alkışlar, ваши аплодисменты. Не уходите пока со сцены. Я назову ваши имена, вам поаплодируют. Алкışlar, Егитерге Кызарга, Саттаров Айрат, Хафизов Ильнас, Юсупов Валия, Макарова Диана, Сабирова Зиля, Абдулхаирова Ангелина, Феофанова Амелия, Бурцев Никита, Юскаев Зульфат, Мингалиев Радик. Ваши аплодисменты, Sizin алкışlar и руководители Савельев Никита, Дмитрий Балакин, а также еще раз вам напомню, что был отрывок из мультфильма «Дирижабль», режиссер анимации, иллюстратор, студентка выпускного курса в ГИК мастерской Наталья Борисовна Dabija, Булакова Анна. Ваши аплодисменты, sizden alkışlar. Егитерге Кызарга. Егитер Кызлар, siz әфәрин. Bu alkışlar sizге, эти аплодисменты вам. Молодцы. Қазір енді біз сізді әйе ұзатабыз.
Ничек sizga киномузыка, егетлер, кызлар, шалдымы? Как вам киномузыка? По-моему, это прикольный новый такой формат, которого еще здесь не было. Рәхмәт егетләргә, кызларга, рәхмәт лабораторияның җитәкчеләренә. Сез чыннан да афәрин. Мин тагын бер кат исегезгә төшерәм. Безнең телеграм-каналда бар түгәрәкләр, кругляшочки. Вы можете там делиться своим мнением. Сез анда үзегезнең фикерләрегезне яза аласыз. Без инде дәвам итәбез. Безнең киләсе юнәлеш алда булса театр булачак. Һәм инде хәзер монда биредә бернинде спектакль, бернинде перформанс булмачак, чөнки инде ул перформанс, ул спектакль көндез узды һәм лабораторияның җитәкчесе, ул да булса безнең Гарифуллин Илнур. Әйдәгез әле, аларның лабораторияны алкышлап алыйк. Кем катнашты, кто участвовал Илнур абый в лаборатории. Этот спектакль уже прошел, и сейчас мы посмотрим такой небольшой репортаж. Демәк, игътибар экранга. Карыйбыз. Ну, мое театральное направление, мы берем с ребятами такую форму, то есть даже соединение форм, это у нас такая пластическая притча. В притче важен текст, в пластике важно движение, то есть мы соединяем эти два объекта и разговариваем на тему Габдуллы Тукая, то есть каких-то его внутренних, внешних переживаний и то, что он оставил после себя. Это, конечно, его баиты, это его стихотворение. Тукай — это как некий татарский Пушкин, он и является им, да. И вот на эту тему мы сейчас с детишками разбираемся, чтобы они понимали, от чего рождались у Тукая эти баиты, из каких переживаний, откуда. Поэтому мы взяли дневники именно. Мне нравится, что они работоспособны, они выполняют, они как бы придумывают, они что-то делают. Это хорошо. Мне важно именно для детей, чтобы они научились мыслить, думать и развиваться. Шуннан да, Фәрин, кулларыңызны күтәрегез әле, егетләр, кызлар, кемнәр бүген бу перформанста булды, бу спектакльдә, Тукай спектакльдә? Әйе, кемнәр булды? Әлбәттә, кызганыч барыбыз да анда була алмадык, ләкин барыбыз да менә бу видео репортажны карап киттек. Кемнәр булды? Сезгә ошадымы? Әйе, чыннан да, мин сезнең белән килешәм, я тоже там был, мин дә анда булдым, миңа бик ошады. Егетләргә, кызларга, барлык катнашучы егетләр, кызларга әйдәгез әле алкышлап алыйк аларны. Алар афәрин. Һәм ярыймы айрым мөмкин булса, һәм хәзер барлык менә бу Тукай спектакльдә катнашкан кешеләр, сез монда булсагыз, чыгып без сезгә алкышлап алыйк әле, мөмкин булса. Можно вас пригласить, те, кто участвовал в перформансе, выйти, мы вам поаплодируем. Батыров Салават, Никаев Дамир, Бобровская Вероника, Родионов Кирилл, Исмагилова Зухра, Шаронова Ирина, Сабирова Азалия, Шамсуллина Дина. Алкышлар! Рәхмәт сезгә һәм Илнур абыйга. Чыннан да, Фәрин, біз дәвам итәбез һәм киләсе юнәлеш, ул да булса безнең бию юнәлеше булачак. Киләсе лаборатория, следующая лаборатория направление танец. И руководители, җитәкчеләр Марсель һәм Мария апа Нуриевлар, әйдәгез әле аларны да алкышлыйк. Инде без дүр спектаклен карап киттек. Аларның катнашучы белән һәм хәзер инде аларның егетләре, кызлары, их ученики, с которыми они работали, выйдут сюда и покажут то, что придумали они за эти дни. Демәк, башта игътибар экранга, аннары соң инде Марсель абый һәм Мария апа Нуриевларның лабораториясының иҗатларын карап китәбез. Рәхим итегез. Мы ведем танцевальную лабораторию. За основу мы взяли тюркский орнамент, потому что мы здесь, в этой среде, мы в этой культуре, мы с нею воспитаны. Она в нашей
памяти уже есть, в нашем подсознании заложено. Мы занимаемся импровизацией больше, да, но и какими-то инструментами современной хореографии. Узоры или, как, ну, скажем, линии, это для меня как поэзия, которая может нечто большее раскрыть, найти какой-то свой язык. Дети очень открытые, и мне кажется, что танцевальная культура, танцевальный опыт детей растет. Они фактически сами придумывают фразы танцевальные, да, там, или дуэты. Мы только где-то чего-то корректируем. Если мы что-то видим потенциальное, мы только вот, ну, как-то их поправляем, направляем.
no se muda, no se muda.
Афарин, сезнең алкышлар егетләргә, кызларга. Біз сізді шақырамыз, приглашаем вас на поклон. Давайте, чтобы все вас еще раз увидели. Олег Зрахимидигес, Сахандикова Лина, Сафин Азат, Гудова Евгения, Рафиков Амир, Ахмедгалиева Камиля, Садриев Султан, Коваленко Александр, Шнягин Ярослав, Ахмадулин Карим, Бодер Злата, Закиева Алия, Фирсова Ирина. Ваши аплодисменты хаминдаларның жетекчиләре Марсель һәм Мария Нуриевлар. Biz sizi şulayık şakırabız, Sayın Marcelo Mariapa. Alkışlar, aferin! Aferin! Aferin, мен сіздің білән келішім, шынан да aferin, шынан да ескерткіш, есіңізге түшірем, бұл біздің бию юнәліші. Марсель һәм Мария Нуриевлар жетекчилегендә лаборатория һәм исегезгә төшерәм, безнең телеграм канал бар, анда түгәрәкләр, кругляшоклар бар, һәм инде сез комментарийлар калдыра аласыз, можете оставлять комментарии в телеграм-канале. Я думаю, что будет очень интересно участникам принять обратную связь. Димәк, әгәр дә менә бу чыгыш турында берәр фикер булса, сез инде аны яза аласыз телеграм каналга. Без бик көтеп калабыз аларны. Давам итәбез. Димәк, безнең бию юнәлешебездә киләсе юнәлеш ул безнең булачак театр юнәлеше. Һәм инде лабораторияның җитәкчесе Минкин Булат, режиссер, драматург, актер Булат абый. Һәм инде аның коллективы, аның командасы, аның лабораториясы хәзер сезгә тәкъдим итә перформанс. Һәм ул перформанс турында яхшырак хәзер без видеодан күрәчәкбез. Карыйбыз. Внимание на экран. Да, у нас театральное направление, и я уже второй раз участвую на этом форуме, и я в этом году решил выбрать стихотворное существование для детей. И мы выбрали поэму Хади Такташа «Макамай». Как бы у нас разные люди, они друг другу не знакомы, а театр — это такое, так скажем, коллективное пространство, коллективное действие, и поэтому я старался из них сделать такой коллектив. И вот эти вот дни мы пытаемся как-то по-другому поймать это звучание вот этого текста, достаточно известного в татарской культуре, как-то по-новому, чтобы оно прозвучало. И поэтому мы будем использовать какой-то новый метод взаимодействия еще с инструментами. У нас музыкально-поэтическая постановка, и у нас артисты там будут играть еще на инструментах, но это необычные инструменты, это инструменты, такие подручные, так скажем, будут из подручных средств создавать звук, создавать музыку. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахры мәңге оныта алмамын. Тамбов урманнары уртасында усак яфраклары шаулавын, алар мәңге минем хыялымда.
Шаулый яфрак ярырлар, карт именнәр калмый минем арттан. Кая барсам озатып барырлар, бер җирдә юк андый урманнар, бер җирдә юк камыш сабаклары, андагыдай шаулый торганнар. Әкияттәге ике бала кебек, каен башларына үрмәләп, ике штансыз малай дөнья белән танышып йөргән идек бергәләп. Беребез сары чәчле, беребез кара, сары чәчлесе ул мин идем. Кара чәчле кыңгырт кара күзле, кәкре аяклы дустым җан кисәгем, ул мыккамай бәгърем, син идең. Аккаенга аслып менгән кебек, мин тормышта һаман яктыга, югарыга табан юл алдым. Менгән саен җирнең матурлыгын, яктылыгын күбрәк күр алдым. Ә син менәлмәдең, калдың, югалдың. Әкияттәге ике бала кебек, икебез дә кара борынлы, зурлар кебек кулны артка куеп, йөри идек таптап болынны. Һәрбер нәрсә безгә яңа иде, һәр нәрсәгә исбез китә иде. Бер нәрсә дә безне качмый иде, бар нәрсәгә кулбыз җитә иде. Күпме кыен күрдек шуның өчен, күпме талчыбыгы ашадык. Әкияттәге ике бала кебек, күпме җафа чигеп яшәдек. Кем уйлаган шушы шаярулар синдә кәсеп булып калыр дип, уйнап башланган эш тормышыңны һәлакәткә алып барыр дип. Хат язсам да хәзер соңга калдым. Укымасың минем хатымны, ләкин минем бурчым Мөхәммәтҗан, йылу синең яман атыңны. Син гомреңне усал исем белән, канлы пычак белән чикләдең. Әллә ничек булды синең гомер, син мукамай, әллә нишләдең? Әкияттәге ике бала кебек, каен башларына үрмәләп, ике ыштансыз малай дөнья белән танышып йөргән идек бергәләп. Аккаенга аслып менгән кебек, мин тормышта һаман яктыга, югарыга табан юл алдым. Менгән саен җирнең матурлыгын, яктылыгын күбрәк күр алдым. Ә син менәлмәдең, калдың, югалдың. Үткәннәрем авыр әкият минем, ул әкиятне әгәр сөйләгәндә чагылып китсә синең күләгәң. Юк, юк, мин ант итәм, һичбер вакытта да сине карак итеп сөйләмәм. Син яшәргә җирдә хаклы идең, син яшәргә җирдә теләдең. Тик син ачлык тырнагыннан түбәнлектән чыгу юлын гына белмәдең. Ә бит бергә чабаталар үреп йөргән чакта син остарак миннән үрәйдең. Мине матур итеп үрәлмәүне булдыксызлыгымнан күрәйдең. Ник соң бу болай булды әле? Ничек һәлакәтең күрмәдең? Ник мыкамай соң син тормышыңны чабаттаңдай матур үрмәдең? Син гомреңне усал исем белән, канлы пычак белән чикләдең. Әллә ничек булды синең гомер, син мыкамай, әллә нишләдең? Ә бит безнең гомер матур урманнарда май айыдай матур башланды. Әкияттәге ике бала кебек, икебез ике якка ташланды. Синең тормыш авыр әкият булды. Ул әкиятең соңгы битләрен син зур исем мәңге онытмаслык эшләр белән бизәп китмәдең. Син адаштың, ләкин син яхшы идең.
Синең яхшы иде күңелең, тик белмәдең тормыш баткагыннан, ялгыз чыгу мөмкин түгелен. Син белмәдең кешеләр җирдә, тормыш баткагыннан чыгу юлын бергә эзлиләр. Ялгыз калып аштан үлмәс өчен, күмәк тормыш җирдә төзиләр. Үткәнемне әкият итеп сөйләгәндә, чагылып китсә синең күңелең, юк мокамай, һичбер вакытта да сине усал итеп сөйләмәм. Син ярлы идең, ләкин эш сөя идең, синең яхшы иде күңелең. Син белмәдең сыйнфый бөлгөнлектән, алай чыгу мөмкин түгелен. Афарин, сезнең алкышлар. Глевединова Гульфия, Айгөл, Фаттахова Айгөл, Терезинов Камиль, Рамазанова Исламия, Хасанов Ислам, Хайрулина Алия, Багавиев Данис һәм Вафин Самат һәм лабораторияның җитәкчесе Минкин Булат абый. Алкышлар, алкышлар, алкышлар. Афарин. Нишләптер ишетелми алкышлар, егетләр, кызлар, сез ардыгызмы? Безнең әле күп калмады, не так много осталось. Если вас зацепил этот перформанс, то напоминаю, что вы можете оставить свое мнение в телеграм-канале. Әгәр дә сезгә ошаса, яки ошамаса, сез ул турыда безнең телеграм-каналда түгәрәк видео түгәрәк астында яза аласыз. Бик зур рәхмәт. Безнең театр лабораториясына, Булат абыйга һәм инде сәл кешеләргә. Сез Афарин. Без дәвам итәбез. Димәк, инде без барлык театр лабораторияләрен карап киттек. Безнең калды тагын 2 лаборатория. Ул да булса, башта без карыйбыз бию лабораториясын, аннары соң инде музыкаль лаборатория булачак. Киләсе лаборатория һәм ул булачак безнең кинотанец. Һәм аның җитәкчеләре танцор, хореограф, перформер һәм режиссер Евгения Турушкина, алкышлар, һәм видеограф Никита Шевелев. Әйе, бик зур рәхмәт. Һәм инде аларның сәл кешеләре, аларның командасы һәм башлар алдыннан без инде әлбәттә алар турыда карап китәбез. Видео визитка. Игътибар, экранга, внимание на экран. В этот раз на лаборатории мы изучаем современный танец, точнее транслируем через кино. То есть мы делаем кинотанец. Это такое впервые, насколько я знаю, на форуме. У нас был кастинг. Дальше мы разработали концепцию, идею, создали хореографию и вот приступили к съемкам. В кинотанце можно управлять зрительским вниманием посредством киноязыка. Танцовщики выступают на сцене, это работает немножко по-другому. То есть зритель там видит сцену общим планом, и иногда его внимание может рассеиваться, а в кинотанце меньше шансов упустить важные детали. В основе мы взяли идею обряд татарского народа по поводу переезда, переселения духа дома. Во-первых, мы познакомили детей с такой легендой, с таким мифом, который существует. И дальше совместно с детьми мы придумываем, изучаем. Наверное, через такой способ мы можем донести, рассказать детям про какое-то единство, объединение, что это рядом, вокруг и природа, и другие люди.
Афарин. Һәм без барлык бу кинотанецта катнашкан сәлкешләрне чакырабыз бирегә. Сәхнә янына я прошу выйти всех, кто участвовал в этом, выйти, чтобы мы вам поаплодировали, чтобы мы вас увидели. Без сезны Курик, Шишкина Эльвина, Кириллова Диана, Гурова Ольга, Бархулина Зухра, Кривель Алина, Шахина Раиля, Шамаева Ярослава, Бабанова Виктория, Острокнутова Полина, Замалединова Диляра, Захарова Элина, Давлетова Энджи, Тимирбаева Малика, Шагиев Камиль, Тидорочева Ирина, Ибатуллина Зарина, Захарова Дарья, Аминда Житакшеляр, Евгения Турушкина и Никита Шевелев. Сезнең алкышлар, кино танец, кино бию һәм бу лабораторияның катнашучылары. Афарин! Бик зур рәхмәт һәм инде егетләр, кызлар, иҗат биләр форум ниһаять безнең хәзер берничә мизгелдән без сезнең белән бергә соңгы лабораторияның иҗатын күрәчәкбез. Ул музыка лабораториясы һәм аның җитәкчесе Айрат Нуркаев. Әйдәгез әле егетләрне, кызларны шулай сәламлик, алар биредә, они уже на сцене, давайте их поприветствуем. Һәм мин бу лабораторияның иҗат җимешен аеруча көтәм, беләсезме ни өчен? Чөнки аларда шундый максат булды. Сәләт гимнына нинде булса ремикс ясау, нинде ремейк ясау. Шуңа күрә хәзер без сезнең белән Сәләт гимнын ишетәчәкбез. Сез хәтерләсәгез, кем теге елны булды? Сергей Абый Костюжов белән аның лабораториясе алар Сәләт маршына шундый ниндер яңа караш тәкъдим иттеләр. Һәм хәзер инде безнең Сәләт гимнына яңа караш булачак. Сүзләр сезгә әлбәттә таныш, ләкин музыка яңача булачак. Хәзер без әзерләнәбез әз генә берничә мизгел, чөнки әлбәттә менә музыка лабораториясе өчен вакыт кирәк күбрәк. Аларның анда гитаралары, бас гитаралары, инструментлары, микрофоннары, алар барысында туташтыралар. Мин тагын бер кат әйтеп китәм, безнең бар Сәләт телеграм каналы. Сез инде анда үзләрегезнең фикерләрегезне яза аласыз. Менә монда мин укый алам, танц театр лабораториясе, Марсель һәм Мария Нуриевлар һәм 3 комментарий бар. Классно аспарухларга привет дип язганнар, кайф дип язганнар, шулай ук вдохновляюще. Все так современное искусство, это каждый понимает для себя важные вещи и помогает разобраться в каких-то личных моментах. У меня слезы на глазах. Спасибо за ваш труд, однозначно. Нужно продолжать дарить людям эти эмоции. Это прекрасно. Огонь, Кубрат, огонь. Все, монда китте комментарийлар. Мин тагын бер кат исегезгә төшерәм. Сез яза аласыз. Кубрат хан огонь дип язырга була, ләкин әгәр дә менә чыгыш турында сез берәр нәрсә язсагыз, шулай ук бик яхшы булачак. Кинотанец лабораториясе, Евгений Турушкин, супер молодцы. Менә шундый комментарийлар бар. Һәм инде сез башка видеоларга, менә монда шәп чыгыш, шәп дип язалар Руслан Абраров лабораториясенә. Шундый комментарийлар бар. Һәм инде әлегә комментарийлар бик аз. Шуңа күрә әгәр дә менә безнең бар берничә мизгел егетләр, кызлар әзерләгән вакытта сез хәзер менә телефоннарны алып яза аласыз берничә комментарий. Кайсы перформанс, кайсы чыгыш, кайсы музыка, театрал чыгыш, бию сезгә күбрәк ошады. Сез ул турыда язсагыз, егетләр, кызлар тагын карап бик шатланырлар. Димәк, егетләр, кызлар, хәзер безнең соңгы чыгыш булачак. Сез әзерме? Мин дә әзер, димәк, Айрат Абый Нуркаев лабораториясе һәм башта игътибар экранга. Моя лаборатория — это создание нового гимна. У Сәләта есть гимн, он очень древний, и наша цель — создать совершенно новый продукт. Наверное, эта лаборатория больше испытание для самого меня. Создаем его хоть мы и вместе, но дети — это тот самый инструмент, очень главный, который мне помогает в этом. Каждая вокалистка, каждая музыкантка из моего
коллектива в лаборатории очень крутая, вне зависимости от профессиональных музыкальных качеств. У меня никогда не было опыта работы прям с детьми и подростками, и мне прям было страшновато. Но мы старались полностью переосмыслить гимн, увести от стандартной мелодии и не сохранить в нем ничего. Мы старались как можно больше создать совершенно нового. И я считаю, что у нас получилось уже очень круто. Aşkına yüreklerga Deli küpne bilirge Yana dostlar da barga Jillendirip yüreklerini aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılımda iletsin İzgeleke Jillendirip yüreklerini aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılımda iletsin İzgeleke Bizning salatda do'stlar tabulu Albatta buyuk ko'ngilli Salat bizni birlashtirdi Bu zo'r baxt tugilma Jillendirib yuraklarni aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun düşünüp eylesin İzgeleke Jillendirip yüreklerini aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun düşünüp eylesin İzgeleke Salat kirdi ko'ngillarga Yana istak urib Unutmag'iz bir qachonda Qalır mangulik bo'lib Jillendirib yuraklarni aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılıkni eyletsin İzgeleke Jillendirib yuraklarni aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılıkni eyletsin İzgeleke Jillendirib yuraklarni aşkın dostum Diyetlerge Yıllar uzun kışılıkni eyletsin İzgeleke Sizning alqışlar. Aferin. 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 Hatta mында sizning yoningizga kelib jetdilar yigitlar, qizlar. Ayrat Абый Нуркаев лабораториясы ham Safarova Kamila, Valiyeva Malika, Ижалина Айсылу, Шакирова Амина, Султанова Гузель, Славина Наиля, Курбанова Эльвина, Ахмедова Диана, Хамидулля Аделина, Мурсалимова Ралина, Ахмедшина Анелия,
Миназова Азалина, Хамайрат Абы, Нуркаев. Да, давайте, поклонитесь еще раз біздің елімізға. Бұл алқышлар сізге. Афарин! Шыннан да афарин, рахмет, егетлер, қызлар, біз сізді ұзатабыз. Большое вам спасибо, рахмет, сіз шыннан да афарин. Шақсан меңа бик ұшады, міне бұл яңа версия. Сізге ұшады ма, егетлер, қызлар? Ешіп. Ол көрініп тұрды, шыннан да. Чүнки сіз бейдігіз, сіз жырладығыз егетлер, қызлар білен бірге. Олар афарин, һәм сіз де афарин. Чүнки біз сіздің білен бірге барлық ижадды лабораторияларының продуктларын бірге қарадық, һәм олар тәмам, алқышлар барысына да. Сізге қайсысы көбірек ұшады? Міне шынды сұрау. Театр де. А қайсы театр? Қайсы бию? Қайсы музыка? Яр, мен аңлайым, әлбәттә, фикерлер бик күп. Мен есігізге түшірем. Сіз бұл фикерлеріңізді яза аласыз біздің телеграм каналда. Қайсы номер, қайсы шығыш, қайсы лаборатория ижаты сізге көбірек ұшады. Әмінде айрым алқышлар тағым бір қат. Бардық лабораторияларда қатнашқан сәл кішілерге, алар афарин, алар молодцы. Аплодисменты всем, кто участвовал в лабораториях. Они на протяжении всех этих дней, да, возможно, теряя там в мастер-классах, еще где-то, но они были полностью погружены в лаборатории. И давайте их наградим отдельными аплодисментами. Они большие молодцы. Алар шыннан да афариннер. Шуның белән безнең лаборатория чыгышлары тамам, ләкин кичке чара әле тамам түгел. Чөнки һәр вакыттагыча безгә медиа үзәк шәп кенә бүләкләр тәкъдим итә һәм хәзер шулай ук без беренчедән фото отчет карыйбыз. Димәк, игътибар экраннарга. Иҗат биләр форум 5нче көн фото отчет. Шуның белән, дуслар, безнең иҗади лабораторияларның чыгышлары ахырына якынлашты. Biz үзебез таң калып, шаккатып күзәттек әлеге чараны сезгә дә ошагандыр дип ышанып калабыз. Әйдәгез әле языгыз әле комментарийга, кайсы чыгыш аеруча да ошады һәм инде киләсе форумнарда, киләсе шундый иҗади лабораторияларда нинди яңа лаборатория күрер идегез, нинди лаборатория тәкъдим итәр идегез. Һәм инде әйтергә кирәк, менә юкка гына әйтмиләр, киләчәк яшьләр кулында дип әминде. Һәм менә шуңардан чыгып әйтәсем килә, безнең киләчәгебез, безнең иҗатыбыз шундый сәләтле, шундый иҗат белән янып торучы яшьләр кулында булганда, biz тыныч күңел белән яши алабыз. Шулай бит. Инде, мөхтәрәм дуслар, шуның белән иҗади форум безнең ахырына якынлашты. Шул сәбәпле без дә әлеге форумда, ягъни инде җанлы сәләттә үз эшен тәмамлый. Ләкин без белән булашмыйбыз, киләсе форумда очрашырбыз. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Исегездә тотыгыз. Без сәләтне күрсәтәбез. Рәхмәт.